Bu insof. Гаиләдә баш гармунчы. Бер кая эшләмәсә дә, эш кушырга бик ярата. Чәй ясап өлгереп булмый, чөнки ул аны көнгә 100 тапкыр эчә. Бу Илүсә, ул йорт хуҗасы. Аның пәрәмәчләре бик тәмле булып чыга. Чөнки ул сихерле рецепт белә. Яшь чакларында аның артыннан бай малалар йөри иде, ләкин ул мәхәббәт сайлаган. Бу Раил авыл малае, эшчән, әтисе әнисе белән яши, бит аңардан башка барысы да җимереләчәк дип курка. Шуңа шәһәр якларына карамый да. Бу Ләйсән, ул авылда туса да, шәһәргә күзе салынган. Нижнекамскида колледжга укырга кергән. Ял көннәрендә авылга булышырга кайта. Ләкин әнисе әйтә, ул әтисенә ошаган. Тралка, миңа алга шунда килә. Белмим, атырым сен мындай бер кирәк түгел ул. Ничек bunu кирәк түгел, кара кул белән йомыйсың аны. Кара, үзе ясый аны, кара ничек. Кайма кирәк инде. Кул белән миңа ясын бит аны. Ай я. Кул белән әйбәтрәк. Сигаскиларны стирать итәргә. Әтәләй, Кызым. siz bilmeden sıradamaz. Yigitim var mı yok mu diye. Әйе. Bugün biz daçaga barabız. Şunda men sizni tanışam özümden yigitim bilen. Oo, кия белән танышарман. Әйдә, киттек. Кияргә кирәк бит, матур киемнәр. Кияүгә бай бармы бит инде. Матурмы? Юк, башка киянсен, кара. Шәп матур түгел. Киемдә матур түгел инде, алайха барабыз, киенәбез хәзер. Киттек. Ул да жизнь эшләргә булыр. Кара, мин сиңа мондый матур башка алдым, әнә. Ки монда. Ки, мә. Әйдә, кил. Мә, ки. Матур итеп. Матур тиңнәрне ясарга кирәк бит. Кияү янына барам. Хәтуй турында сөйләшәбез. Туйлар була инде. Gülünge, güller tirələmlikə, şamsando, şamlar tirələmlikə. Oh. Ey yarar. İşte bay. Haber bunda. Bilmim, andan sorar кирәк бит. Kızım fotoğrafını da edetsizcek. Alo. Şamil selam. Biz kelib jetdik. Bizga kirargami? Yarar, bizni qarshi ol. Давай. Qo'ya berga, qo'ya. Yana. Бунда гына менә. О, ана. Ой, Бунда, исәнмесез? Sen bildin bulsan sen әниең монда килә дип. Biraz күргәч, үзем шок каттым, беләсең. Яни монда килгәнем юк. Вообще уйламам. Хәзер нишләбез инде? Белмим инде ха. Бер ничек уйларбыз инде. Яшырбыз. Бәтәш икән, мин бит кодагы белән танышырга әзер түгел әле. Ничек була инде ул, миңа әйтмәделәр даже. Ярай инде нәрсә, бәхетле булсыннар гына. Ничек инде алай булмый бит инде, алай булмый. Исәмсез, әйдәгез кирегез, рәхим итегез. Бәтәш икән, исәннәрмесез? Безгә монда кунаклар килгән икән бит. Матур. Менә шулай инде матурлы яшәп ятабыз. Монда Алла бирсә, менә җук төзүгә уйладым, Хәмидә. Монда мунча төзеп ятабыз, рәхәтләндереп. Хәмидә, менә шулай яшәп ятабыз. Акча бар, Аллага шөкер, шуңа күрә. Менә әле күптә түгел әле мунча күтәргәнем, менә мунча төзеп ятам. Ишек эшләрен менә барабыз, ясыйбыз, итәбез. Ай, матур. Алла бирсә, менә мунча булыр дип уйлабыз, шуңа күрә. Молодец та инде, молодец. Менә инде хатаныштык. Хәзер инде туйлар ясарга кирәк. Туйлар. Никах башта кирәк башта. Никахта кирәк, никахта кирәк. Biz sülaçını biz çıkarız bu. Ладно? Sülaçı bitiririz. Ey Allah, mallar белән булмый инде. Bizden bulmayın bari sizden uzun kitap bulmayın. Daha ucunu sülerseniz kalganını etesiniz okçalardan, kızlardan. Şamil нишләбез инде хәзер? Безнең бит әниләр сөйләшкән. Син беләсеңме, алар безнең өйләнешергә дип торалар бит.
Hamid bilmayman nashalarga. Mana birgina kun silashganiga endi do'stlarcha mana bilaman birga bo'liq deb. Atiyanaga ko'rsatib deb. Avval mana shunday shu qalik darajaga yetdilar hozir. Ham bilmayman nashalarga. Мин бит әзер дә түгел. O'zimni hozir to'g'riladi. Сиңа. Biz Shu do'stlar orqa. bizga yoramadi. Hayır. Малай, туйга да життик. Жанда. Телефонда. Жоқ, мында ish bo'yicha sen Нәрсә, син кияү буласың икән хәзер? Ha, бабай, sizga kuyov bo'laman mana. Мында иде. Yumush kerakmi bilan? Bo'lshira. Син акчаң күп булай, иштем мен. Bor endi azrak. Мында авылда ничә төзәтергә кирәк. Hayır. Булышмысың мен? Син бит безнең хәр. Ша, кияү, без бит гаилә хәзер бергә. Ну, бабай сөйләшербез инде. Киңәшләшербез. Менә инде күлмәктә кирәк хәзер, бит минем күлмәгем бар, бу туйдан калган. Бу шуңа шуны бирермен инде. Сез костюмны каян аласың? Ну, без костюмны сатып алабыз инде, яңа костюм. Ярар, сатып алыгыз инде алайса. Кая ясыйбыз туйны? Туйны ясарга кирәк бит монда да куядыр. Кафеда инде. Нинди кафе кыйбат бит ул. Безнең акча юк, юк, кафе түгел. Монда гына ясыйбыз, сезнең монда матур, әнә ничек. Урын Ну, күп. алай булгач инде биге сорашса сезгә шунда гына үткәрәбез туйны. Ярар, әсә. Матур бугай. Урын бар. Ай, манка лекте, хәйниләре кирәк бирәләр аңа. Була. Нәрсә манка лектеңме әле? Бәйләнмәле миңа. Болай да. Тошны булыр туйы. Регес, җырлыйк. Aytır idim şu şaklarıma bir bulsa aytır idim Ayınlarım sağındıra şişmelerinin şilitir akan sularım yuttura bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın başır idim kibik yaşligim utlarına aytır idim Ayınlarım sağındıra şişmelerinin şilitir akan sularım yuttura bilgen bulsam Ardından kuvvet tutkanın başır idim kibik yaşligim